Сәлем дуслар, бүген безнең Казан кайный тапшыруының беренче чыгарылышы, ләкин бу икенче сезон. Рәдиф, син авызны ачканчы мин реклама биреп алыйм әле. Без бүген Сәйдәш мәдәни үзәгендә яздырабыз. Юк, безнең дусларыбыз. Галәмәт дизделәр. Галәмәт яхшы урында. Һәм уйлыйбыз, менә беренче пилот яхшы чыкса, башкаларын да монда яздырачакбыз, шулай бит. Бу сезнең башкаларны да чакырып калабыз. Димәк, яңалыкларга күчик. Безнең ниһаять рубрикалар барлыкка килде. Башта без төп безне кызыксындырган яңалыкларны укыйбыз. Төп темалар. Ияли, бу әдәбият һәм тел институты бар. Нигә Галимҗан, син русча исемен әйттең дә, нәрсә чыгарып Ияли галимнәре дип язарга монда. Ияләр. Димәк, ул үзенең хәбәрнең үзендә шулай язылган. Тел ияләре, тел ияләре. Һәм әдәбият һәм тел институты бар. Ул Галимҗан Ибраһим исемендәге. 30-нчы елларда барлыкка килгән. Ул гарәп графикалы татар текстларын кириллицага күчерү программасы ясады. Ягъни син фотога төшерәсеңме сен инде текстны инде? Син уйлыйсың да Коръән, ә ул кулинарий рецепты. Ул сиңа тәрҗемә итә кириллица хәрефләренә. Самый кызыгы, менә искә төште, Ибраһимов институтына сиңа барлыкка килгән иде. Менә шул шрифтларны алмаштырганда ул барлыкка килгән иде 30-нчы елларда. Якраз шул латинца белән. Хәзер ул кире кайтты шул вазыйфасына. Алар кире хәзер латин хәрефенә кайчан 39-нчы елда 29 һәм аннары 39. 37-ме? Без хәйтебез кешебезне җир белән тигезләр аннары. Юк, шулай хәтерлим. 39-нчы елдамы? 39-да отменяция ителгән, по-моему, кириллицага күчкән. Димәк, кара, иң гади әйберләрне генә әйтим әле. Менә безнең элекеге гәҗитләр чыккан, гәҗитләр, журналлар, китаплар, алар гарәпчә, гарәп графикасы, гарәп язуы белән язылган, шулай бит. Шуннан соң латинчага күчә, шуннан соң кириллицага. Һәм безнең шундый зур проблема, без элекеге журнал гәҗитләрне танымыйбыз, аңламыйбыз. Әллә ни укымыйбыз да инде, дөресен әйткәндә. Ләкин менә кем кызыксына, ача, аңа менә бу иске имлә дип аталама, аны танырга кирәк, шулай. Иске имләдә инкыйбат алтыннан язылган бөтен китаплар. Һәм менә мин әз генә барладым, ул хәбәрне карадым. Димәк, гарәп хәрефләрен инде система танучы система бар. Шулай бит, менә Fine Reader анда нәрсә без анда кем кешеләр куллана, инде элек аңа инде 20 ел. Аңлыйсыңмы? Һәм шуннан минем уйлап башладым. Димәк, анда проблема булган, ул татар хәрефләрен аңламаган, аны татар теле итеп аңламаган инде. Димәк, ул хәрефләрне билгели ала, аны сүз итеп җыя алмый. Рәсми анда бит гарәп сүз, гарәп хәрефләрен таный алгач, ул димәк гарәпчаны чыгара алар иде. Ягъни без ул текстны гарәп кертсәк Fine Reader-га, бу интеграция инде. Димәк, ул таныр иде. Ягъни әйтер иде, бәлки бу сүзләрне бераз мин аңламыйм дип инде. Минемчә анда бәлки бер яңалык та ул сүз иткән. Юк, анда менә мин шуңа алып барам. Кара, әле өстәвенә татарча ОСР да булган. Димәк, ОСР ул нәндидер символларны тану программа белән. Димәк, татарчасы да булган аны. Шулаймы? Хәзер кирәк менә бу кирәк булганы шушы ике программаны, димәк, нәндидер программистлар, нәндидер, монда белмим ни кадәр теге тел галимнәренең катнашы ни кадәр булгандыр. Ләкин программистлар бу ике алгоритмны берләштергәндә, менә шундый әйбер барлыкка килгән. Хәзер инде әйбер булырга тиеш инде, чөнки ул текстны тану ул бер, ягъни без аңлыйбыз, анда бит башка графикалар түгел, телдә башкасы булган. Без хәзер дә бәлки укый алсак та, анда ярты сүзләр безнеке түгел. Без сөйләшкән тел ул бер 15-нче елда гына барлыкка килгәндер әле. Теге Тукайның башта язылган шигырьләрен укыган. Шуңа күрә, мәсәлән, без Facebook'та бар иде безнең теге төрки телләр белгечләре, алар чыгалар үзенең теге JPEG-ларын чыгара. Без син карыйсың, әйтәсең, ну ярар. Сез тәрҗемә иттегез хәтта аны. Мин болай дип пачагын да аңламыйм инде, әйткәндә, шуңа күрә менә расшифровка кирәк, аңлатма. Һәм бар шундый бер әйбер, мәсәлән, теге Лев Толстойның чыккан 90 томлы җыентыгы, һәм андагы теге хаталарны нидер бер корректорлар түгел, халык тикшергән инде. Минемчә бик кызык булыр иде, хәзер әгәр дә мәсәлән Ияли чыгарса иде бик күп итеп текстлар. Әйтсәм, менә сезгә җәмәгать материал эшләгез, без җыябыз кешеләрне, кемдер мәсәлән укый, кемдер тәрҗемә итә, кемдер тикшерә, һәм бик тиз генә,
күче җитсә, бик безнең волонтерлар зур кадәр бер әдәбият кануны барлыкка килер иде әйткәндә. Кара әле, без моны бит ничектер эшләгән идек. Кемдер текстны җибәрде дә әйтте, менә бер китапны карап чыгарга кирәк. Һәм һәр кеше үзенә бер абзац алды. Мин хәтерлим, анда безнең чатка ыргытканнар иде, һәм без анда, мин үзем дә бер-ике абзац шулай тикшереп чыккан идем. Кызык булыр иде. Кара әле, тагын бер проблема бар. Димәк, гәҗит журналлар һәм шундый ниндидер идеаль китаплар, ул бер әйбер. Син әйттең, мәсәлән, өйдә кешеләрнең сакланып тора шундый китаплары, шулай бит? Мин үзем дә, безнең менә йорт янды, авылда, аннан алда мин өйгә алып киткән идем үземә. Минем дә китаплар ята. Аның берсе Коръән, анысы һичшиксез, калганнары нәрсә турында язылган, анда кыен уйлар белергә. Һәм бу системага салу мәгънәсез бу текстларны. Ни өчен? Чөнки анда һәрберсе ул кулдан язылган. Димәк, анда әле почеркта өстәлә. Аңлыйсызмы? Бу теге машина печатләгән әйбер түгел. Һәм менә бу кул язмалар белән эшләүче кешеләрнең иң зур кыенлыгы алар өчен ул менә шушы почеркны тану. Анда күп хаталар, анда үз почерге. Һәм менә бу программаны кешеләргә күрсәткәч, безгә кирәк менә шундый идәге китапларны барлап карарга. Бу кирәсе адам инде, ягъни хәзерге вакытта программалар хәтта почеркны танырга тиеш бит инде. Әйме? Ну, ягъни син язасың, әмма ул шул ук теге нейросистемалар белән шундый темалар киттек, әйме? Теге белгечләр кебек. Ягъни, мен аңлыйм, әгәр дә ул шулай, әгәр дә мәсәлән син тәрҗемә программаларын ничек эшләй, әйме, син текстларны кертәсең, анда һаман информация өстәлә бара, һәм кеше шуннан үзе өйрәнә. Таный менә бу р хәрефе дигән, б хәрефе дигән шикелле нуктасы юган, әйме? Ничектер ул бөтен эшен берләштерә. Минемчә бу киләсе әйбер, ягъни бу инде теге фән белгечләреннән тормый инде хәзер күбрәк. Юк, алар да инде кертә алар текстларны, әмма без аңлыйбыз инде күп текстлар мәсәлән халыкта бар. Әгәр дә халык моңа кушылса, без бит әйтәбез. Әйдәгез кайтык латин хәрефләренә, әйдәгез кайтык. Но әйдәгез менә мондый рәвештә кайтык алайса. Без әйтмибез, чөнки без кеше әйтә бит, әйдәгез кире мәсәлән латинча яза башлыйк. Мен әйтәм, латинча кушабыз. Димәк, менә без 100 елда безнең бөтен әдәбиятыбыз без бергән, әйме теге. Гомумән без бергән. Ну, бу фаҗига аркылы инде. Ул кирилл хәрефләрендә яздырылган. Димәк, без аны бит васкечә алмыйбыз. Әйдәгез просто куштарык башка әйберне. Һәм теге башка без бит ничәмә тел өйрәнә алдык. Нигә без бер тагын бер 33 хәрефне, 36 хәрефне өйрәнә алмыйбыз анда ничәмә 29 мең. Ну, кириллицага күчсә җиңелрәк була инде. Ну, и шулай. Димәк, бу программистларга һәм бу программистларны яллаган, эшләткән галимнәргә уңышлар телибез. Музыка һәм театр. Зарина Вильданова 15 февраль көнне Уф йөрәгем концертын бирә. Соль клубында. Альбом презентациясе. Альбом презентациясе була, ул шулай бит. Мин хәтерләмим, Заринаны моңа кадәр булган идеме, шундый сольник концерт. Сольный юк. Гомумән, ну, кызыгы анда, гомумән Заринаны без ничек белдек, ул нидер бер шундый солянкада җырлый иде сольда. Аны кем үткәргән инде теге инде журналистларымы, аманда видеосын чыгардылар, шундый теге бер гитарист белән уйный иде. Шул җырларны Сандалины видео баралар, беләсезме теге? Айҗанины. Заринаны аңа кадәр белә идек инде без. Ну, белмим, вот ничектер андай ул вакытта инде юк иде дә. Юк, кешегә билгеле булды ул шул вакытта. Һәм ничектер менә хәзер кире кайтты шул сольга. Бик узак узылды бу альбом, анда күренә име, анда ничә музыкант алышынды. Анда име составы булса да инде име. Анда шундый бер автор җыры бар аның, китмә дигән җыры, шундый Земфирова шага инде. Земфира шага? Ну, анда сен кандай хатын кыз татарча җырлаганда нигә Земфира дип чыга. Чөнки Земфира татар җырчысы. Әй. Бу это хисап алды әйтергә кирәктер. Вот. Һәм, ну, белмим, ничектер минем ничек баштан чыга менә Зарина бар икәнлеге, ничектер ул шундый бер җиһан кебек бар, даими рәвештә менә җырлары бар. Ничектер меня шаккатырды. Рекламасы килеп чыга башлады, һәм кеше ничектер менә, ну, җавап итә, чыгара, репостлар ясый, ничектер менә бу җырлары димәк аларга якын. Хәтта уларны үзгәртсә дә бик каты итеп, ул бит шуннан башлады эштән. Ягъни нидер бер җырны реггига үзгәртеп, янда да нидер. Булган җырларны. Әйе. Һәм ничектер болай да булса кеше бик теге рәхәтләнеп тыңлый аны. Бу аның теге шәхесенә дә бәрле инде, чөнки ул шундый кешене. Ашык кеше.
һәм минемчә инде миңа шул 6 җыр гына җитми, бик аз минемчә альбом эчендә күбрәк тыңлыйсы килә. Сөйткәндә. Гомумән Рәдиф бармы ул хәзер альбомнарда ничәдер җыр булырга тиеш, имеш. Мәсәлән анда. Син истәмәсәң, гелек КонтактеГа 9 трек кына теркәп була иде бит. Постка. Әйме, һәм шундый мода булган иде 9 треклы җырлар, альбомнар чыгаралар. Чөнки ул бик, типа бик тиз. Шундый кыска гына альбомнар һәм безнең хәяталар бит инде гел кирәк, типа шундый момент юк, нинди альбомнар булсын, кеше альбомнар тыңламый. Мин моны кабул мин моны кабул итәм, ягъни, кайбер артистлар өчен кирәк ул. Mesela Скриптониткны мин альбомнар белән тыңлыйм, чөнки ул шундый бер хикәя кебек, ачыла, анда завязка, кульминация, теге Рубаровский альбом, шундый әйберләр. Кайбер артистлар өчен син аңлыйсың, ул мәсәлән шулай ул инде, менә. Аның көче шул бер җырга гына җитә, ул бирде, теге спорт тренировка килде, теге йөгерде, 100 метрны все типа җиңде. Шуңа минемчә ул төрле әйберләр, мин альбомнарны әле теге читкә куймас идем дип. Һәм тагын музыка һәм театр белән бәйле Джуно Сүнгән йолдызлар спектакле өчен музыка язган. 14 февральдә булачак премьера Камал театрында Сүнгән йолдызлар, ул бу бик кызык. Сүнгән йолдызлар гашыйклар көненә туры килә. Һәм бер айлар, Камал гомумән шундый теге пиар ягыннан бик алга киткән театр. Иршат рәхмәт сиңа аның өчен. Һәм башкаларга һәм белеп эшлиләр. Алар мәсәлән шул вакытта ясала бит хәл флешмоб, теге театрга йөргән кешеләр фотога төшәләр дә барлап, һәм тавыш бирегез дип безгә. Без барыбыз беләбез, кеше күп чакта без театрга бара, хатыны кулга ала да алып китә, ирне анда йөри инде, культурно просвещается. Шуны ясадылар пиар итеп, әйме. Шулай Сүнгән йолдызлар бик шундый, аны бит мәхәббәт турында бик әйтеп булмый, бик фаҗигале пьеса дөрес әйткәндә. Ул шундый безнең Ромео һәм Джульетта дип татарларны. Һәм мин белүемчә аларны 50 ел куймадылар. Һәм хәзер вакытта ул Тинчуринда бара кебек тагын бит инде. Хәзер чагыштырып була беренчедән. Тинчуринда бара әле дә. Бара. Чагыштырып була һәм икенче яңалык, Фәрит абый үзе Джуноны сайлады. Джуно төркемен музыка языгыз дип безгә. Һәм бу аларның самый кызыгы инде икенче тәҗрибәсе бу елда, әле генә калып чыгарга инде шундый Коруман исемле спектакльне Луиза Янсуара белән команда. Без аны сөйләшкән. Һәм хәзер ул шулай ук репертуарга керде. Тинчуринның репертуарына керде. Алар анда нәрсә музыка язганнар иде. Бер спектакльгә. Хәзер икенчесен яздылар. Рәдиф ярыймы сорау бүлдереп әйтәм. Димәк, алар үз булган музыкасын бирми? Юк. Димәк, яңадан иҗат итә спектакльгә. Яңадан музыка битләр, Бу бик шәп. Һәм миңа нәрсә шатландыра мине, без сезгә керде мәсәлән Джуно төркемен теге Аханын берсәгез шундыйлар мимишный как бы музыкантлар, имандалар. Монда шундый караңгы энергияларны чыга. Коруманда аларның бер шундый теге Скандинавия фолкына охшаган шундый җырларында, барабаннар, шаманизм. Монда да шундый мин утырган ишеттем, анда шундый күп бик шундый караңгы материя чыга алардан, әйме. Һәм минемчә бу теге театр өчен генә яңалык түгел, бу Джуно өчен дә яңалык, алар үзләренә яңа шулай юнәлеш таптылар. Анияга карасан аңлашыла бит инде, аның кара ние бар. Момент. Кара энергиясе бар икән. Димәк, 14 февраль гашыйклар көнендә Джуно музыкасын да ишетеп була Сүнгән йолдызларга. Мин әле берничек тә чынлап та күз алдына китерә алмыйм, чөнки Джуно музыкасын менә баш миемдә әзрәк нитеп алдым. Әйләндереп алдым. Һәм күз алдына китердем Сүнгән йолдызлар. Сүнгән йолдызларда ничектер бер дә килешми. Карарбыз, мин уйлыйм, бу яхшы тәҗрибә. Кара әле элек композиторлар яза иде музыканы, шулай бит. Шундый музыкаль төркем, музыка иҗат итү, тәҗрибә бар иде әле. Гомумән коллективлар мин ишеткән юк иде. Татар театры өчен музыка язганлыгын. Ягъни, Эльмир Низамов үзе яза. Монополист хәзер. Спектакльгә Яисә башка музыкантлар, минемчә, менә Камал театрында соңгы теге Шишәмбе кич белән спектакльләреннән дә инде бер яшь композитор язган иде музыканы. Ягъни ул бер кеше. Монда гомумән менә коллектив, анда ничәме 6-7 кеше бергә. Джунога үзенә дә файдалы. Җыелышып, әйме. Тагын театр дөньясыннан хәбәр. 13 февраль, димәк, бу Сүнгән йолдызлар алдыннан Габдулла Кариев театрында спектакльләр укылышлары булачак. Асыл конкурсы иде. Асыл конкурс. Читка. Укылыш. Без бит хәзер. Нихаят безгә читка сүзенең это варианты барлыкка килде. Асыл, ягъни анда җибәрделәр пьесаларны.
Яшүсмерләр өчен иң яхшысын сайладылар. Һәм менә булачак 13 февральдә читкалар. Һәм иң шулай ук инде теге сәере. Түгел инде, ягъни Кара, без синең белән сөйләшкән идек. Асыл дигән бәйге уздырылды. Бөтен Россиядән җибәрелде текстлар инде. Пьесалар. Пьесалар һәм текстлар. Жюри аңа бәя бирде. Һәм сайлады. Җиңүчеләрне, 4-не сайладылар. Һәм шул 4-сен читки ясыйлар. Укучы була. Һәм шунысы 4-се дә татарчамы? Юк, 3 русча, берсе татарча. Бөтен Россиядән булгач. Мен аңлавымча, анда бик аз татар пьесалар килде. 7-ме, 9-ме үзәр сәгать дөрес әйтергә тиеш. 8-9 азмы? Бик аз инде. Мен татар яңа татар пьесасын ничә пьеса килгәнде. Мин бер тапкыр ашкан идем, анда бер яшүсмерләр өчен, бу бик теге бик кирәкле тема дөресеңдә, монда зур ихтыяҗ бар. Без аңлыйбыз, без мәсәлән Кореев театрына карасак, аны репертуарына алар ничек кенә, алар тәрҗемә итәләр, алар читтән рус драматургтан чакыралар язарга. Ягъни, спрос бар. Кеше йөри, кеше кызыга. Кара, Рәдиф, бу яшүсмерләр язмый бит инде, моны нормальный ниләр яза. Гафу инде теге. Пенсионерлар. Юк, яшүсмерләр темасына. Һәм анда нәрсә әйттеләр инде, нигә русча дип инде аңлашыла, чөнки рус пьесалар күбрәк бер. Икенчедән, нигә, ягъни сез читкән русча үткәрәсез дип, чөнки анда тәрҗемә өчен акча каралмаган инде. Әлбәттә, әгәр дә алар уңышлы булсалар, алар тәрҗемә итерләр дә, һәм алар хәзергә, пьеса притога керләр. Шул мен белән ишеткән, мәсәлән, угол бар безнең лабораториядә, күп драматурглар, шулай аларның үз лабораториялары бар, семинарлар. Һәм алар хәзерге вакытта менә шул татар пьесаларына тәрҗемә итеп, үз пьесаларын җибәрәләр. Минемчә, мин аларга экспертлар өчен, беләсең килә, нинди хәзер текстлар алар кабул итәләр, чөнки без беләбез инде, анда бик шундый бик кара темалар кайталар, шундый, белмим, без кара тема. Анда, белмим, бар мәсәлән, спектакль «Моя правая рука», син үзең уйлап кара нәрсә турында ала. Аңладым. Мәсәлән, татар яңа татар пьесасына килә тәрҗемәсе, минем уң кулым. Аңлыйсыңмы? Ягъни кызык, ничектер менә драматурглар күрә башлады бөтен театрларны, анда куя була дип инде спектакльләрне. Шәп, яхшы хәбәр. Әмма фаҗигасе, әлбәттә, татар спектакльләре аз була. Булган татар спектаклен кем язган? Билгелеме нинди тема? Ой, слушай, мен әйтә алмыйм да. Ярарансын белешербез, куербыз описаниега. Демәк, өченче зур тема ике теллелек буенча. Бу инде күптән узды, ләкин мин ничектер моңа кире кайтасым килә 21 гыйнварда. Былтыргысында мин үзем катнашкан идем. Без районнар буенча ел дәвамында йөреп, һәм шәһәр буенча, Казан буенча төшерә идек юл күрсәткечләрен, урам исемнәрен, тагын нәрсәләр, сайтларны тикшерә идек, законнар, приказлар, карарлар, кануннар, алар татарчага тәрҗемә ителәме, юкмы, шуларны карап, шулай чыгышлар ясый идек. Беренчесе, беләсеңме, теге мин булганда, бер ел элек, менә мин булганда, шулай дип әйтәсе килә. Булмады. Тел кышта башлады, шулай итеп. Димәк, мин булганда ничектер шундый җанлы уза иде. Һәм мин ничектер бу темага битараф булмаган кеше буларак карадым, ничек монсы узган, ничектер менә сүлпәнрәк һәм төп тема нинди иде бу юлы. Менә юл күрсәткечләрен тулысынча татарчага тәрҗемә итер өчен миллион шуның хәтле сум кирәк. Мин уйлыйм, бумы тема. Как бы нинди акча темасы инде. Гәҗитләр шуны беренче итеп чыгарды. Икенчедән, мин башкага игътибар итер идем. Беренчедән, чыгыш ясадылар кешеләр, кемнәр уңыш турында гына әйтте. Һәм анда безнең кебек кызлар бит дәвам итә йөрергә, районнарга, шәһәрләргә, алар проблеманы таный белә. Ләкин алар нигәдер чыгыш ясамады. Димәк, алар бит проблеманы күрсәтерләр иде. Әйтерләр, карагыз әле, бер ел элек менә күрсәткән идек Бауманны. Әле дә Бауман шундый хәлдә, мәсәлән. Һәм нигәдер теге яхшы хәбәр генә чыгып торды. Шуннан юк, мин яхшы хәбәрләргә каршы түгел, мин әйтеп бетерим әле фикерне. Бик әйбәт ягы да бар аның, әйме? Елга исемнәрдә теге алмашып бара, яңа куелган әйберләр татарча киреп бара. Ансы бик әйбәт. Ләкин дөнья бара, үзгәреп бара. Һәм мәсәлән, мин моңа яңа критерий өстәр идем, социаль челтәрләрне. Хәзер бөтен дәүләт учрежденияләр социаль челтәрләрне алып бара башлады, һәм бер телдә генә.
Бүгін радиода хабар шыққан еді, яғни қазір әрбір шундай ұйышма өзінің аккаунтларын булдырырга тиеш. Шулаймы? Иә, мен радиода. Ну демәк менә ни? Ике телдә радио булырга тиеш шулай бит. Чөнки бөтен кеше утыра бит инде. Социаль челтәрдә беркем дә сайтка кирип карамый инде. Айруча менә бу кануннар, ниләр, приказлар аны бит инде иш кешегә генә кызык. Бар иде бер тапкыр хәбәр иткәннәр иде, нигә безнең татар җырчылары русча алып баралар, аккаунтларда һичшиксез татарча алып барырга тиеш. Минемчә, гомумән, мәсәлән, әгәр дә син министр икән, Татарстанда син ике телдә язарга тиеш. Юк, министрларның аккаунтлары юк ич инде бездә. Ну, юк, шәхси бар инде. Бар безнең беренче. Ну, бар инде. Мин белмим. Мәдәният министры, там, яшьләр эшләре буенча министр ул. Башка, ну шундый теге заманча фикерләй торган министрлар, аларның бар. Минемчә алар. Ну, президент бар. Президент хәтта алып барырга тиеш. Хәерле иртә. Нан ары башка әйберләр дә язарга тиеш ул. Без аңлый бит, анда бит аппарат бар. Ягъни сиңа кемдер тәрҗемә итә ала. Дисәң әйткәндә, бу чиктер зур көч таләп итми, әмма зур бик күрсәткеч булыр иде. Ну, син язып куясың үз фикереңне, аста ярдәмче, мәсәлән, татарчасын или киресенчә. Син татарча язасың, тәрҗемәсен. Ну, бит шул теге без бит гел теория мал дил турында сөйләшәбез. Сез бамны үзгәртә алмыйсыз рус телендә калды ул әйме. Татар телен тәрҗемә ит. Ну, хәт үздә тирә-якны эшләгез татарча мәгълүматны бераз гына. Бамны үзгәртеп була ул, шәһәр белән сөйләшенгән иде, ул белмим нәрсә кирәк инде аның өчен. Бәллә нәрсә кирәкме инде. Чөнки менә зур чаралар алдыннан аны ул элмәләрне бик тиз алмаштырганнар иде. Һәм әгәр дә шундый теләк повод булса, мәсәлән, анда Тассирның 100 еллыгы. Иделәр 30 августка. Тассир булгач анда харас бөтен элмәләрне графика графиканы алмаштырырга. Шун яңа имләгә. Искемлегә түгел. Бераз мин бер 3 көнлек барган идем менә бер форумга, анда тора иде ул теге модель идентичности. Имчик тәҗрибә итәргә инде, тәнгәл китерү үзен. Шәһәр белән инде, һәм мичектер анда миңа, ну, тема күтәрелде инде, ягъни бу шәһәр идентичности турында, татар теге турында түгел, ягъни мен әйтәм, Казан бит ул татар шәһәре. Әйме, ул ну, Марсиан белән бар мәсәлән Мәскәү, ул космополит. Йорт. Шәмә кабул итмәсен. Мегаполис, Петербург мәсәлән. Тукта, Радиф, кара. Син форумда булды. Анда шәһәрләрнең шундый үз билгеләнүе барладылар. Ну, мәсәлән, без анда мәсәлән әйтәр, мәсәлән, Ярославль, ул фабрика шәһәрләре, яме. Ну, мәсәлән, монда. Шәһәре. Анда бар шундый күп зур фабрикалар бар, һәм анда без менә бер фабриканың урында ясадык, анда коворкинг һәм фәлән дигән. Казан ул татар. Казанда минемчә бар ул. Һәм ничектер, ну, гадәттә кеше әйтә, юк, менә бездә бар казанлы кешесе. Мин Казанда яшим һәм менә, ну, искә төшәм. Мин әйтәм, ну, монда беренче милли теманы, милләт темасын узы булмый, әйме. Һәм менә шул калдырып булмый инде, әйме. Һәм мәсәлән, шул туристлар, әгәр дә алар Бауман урамында бер татар сүзне күрмиләр. Алар бит, ну, гадәттә шул һәм шул фикер күрәендә, Казан ул менә шундый совет шәһәре. Уфа кебек, белмим анда кем, Волгоград кебек, анда ни башка, Чебоксар кебек бәлки анда. Шундый менә бер телле, төрле народ һәм фәлән дигән. Кара, иң кызыгы ул читтән килгән кешеләр, туристлар киресенчә иде. Орда, вау, сездә шундый күп татарча әйберләр, вообще шәп, анда блогерлар чыгара. Дөресен әйткәндә, без инде теге гомумән алсак, менә килеп китә торган кеше өчен. Безнең бар ул. Ләкин инде безнең өчен ул бик аз һәм юк. Юк, просто минемчә алар кабул итә, ягъни без монда кайдан килгән кебек. Ну, хотя бы әйтергә, карагыз, Мәскәү, мәсәлән, ул шундый, это Кавказский город, типа инде. Менә монда бар, монда шаурма сатыла, менә монда, белмим, анда узбечка тора, ресторан. Мен әйтәм, ну, бу Кавказ, узбек, бөтенсен буда бетердең син. Юк, мен әйтәм, ягъни, ну, ягъни без монда кунак кебек килгәннәр, һәм монда менә татар билгеләре бар. Аңладым. Әгәр әйтсәм, беләсең, Мәскәүдә рус билгеләре шактый күп түгел бит инде, әйтмиләр инде. Ул рус шәһәре. Монда демәк Казан татар шәһәре булса, демәк ул бөтенләй сиздергә тиеш. Син Барселонада әйтмисең, беләсеңме, монда испан булуы бизле инде, менә монда әлмәт тактасы бар. Менә бездә паэлья бирделәр. Юк бит инде, ул гомумән Барселона, ул Испанияның бер өлеше. Ой, мин шулай әйттем. Каталониянең бер өлеше. Әйме. Минемчә, ну, җитешми дисәң көндә. Бик каты җитешми. Шулай. Мин син белән килешәм, теге мин туристларны. Минемчә, без азга сугышырга тиешме аша. Демәк, яңа хөкүмәт сайланды Россиядә. Һәм анда татарлар шактый.
Һәм иң кызыгы алар күбесе теге төзелеш темасына. Минемчә, Россиядә татарлар төзүчеләр буларак шундый барлыкка киләләр, чөнки бездә генә ялгышмасам метро зурайып бара, име? Һәр икенче линиясын башладылар. Безнекеләр бер туктаусыз төзи. Нинди генә чара уздырылмасын, инде хәзер бездә уздыралар, чөнки инде бөтен объектлар төзелеп беткән. Миллионлаган квадрат метр. Мәскәүне төзеде Марат әфәнде Хуснуллин. Хәзер Восточный космодром, аны да белмәделәр кемгә бирергә, татар кешесенә бирделәр. Димәк, безнең шундый хәзер яңа образ, төзүчеләр образы, тулсынча бу ничектер юнәлеш, ул татар юнәлеше булып санала. Һәм интервьюларны укыдым, менә бу Марат әфәнденең дә, безнең министр да китте аңа, зам булып. Димәк, Иргә Файзуллин. Һәм алар әйтәләр инновация турында, чөнки Мәскәүдә иске йорт дип әйтеп тә булмый инде аны хрущевкаларны шулай бит. Иске инде 60-нчы елларда төзелгәннәр. Инде ничәмә ел инде 60 ел булачак. Ягъни 2017 елда Мәскәүдә шундый канун кабул ителде, һәм анда щелкаларны җир белән тигезләп инде, алардан яңа йортлар төзи башладылар. Анда яшәгән кешеләрне кайда читкә шул урында түгел, башка читкәрәк урыннарга урнаштыра башладылар. Инде әлбәттә бу зур гауга күтәрелде. Һәм менә минемчә шундый ниндер фикер ишетелде. Ягъни бу тәҗрибәне Казанда да кабатлап була дип. Әйме кем кеше ничектер менә бик каршы чыкты түгел дип, зур сораулар туыла башлады. Ягъни әлегә бит канун да юк, бернинди проект та юк, бернәрсә юк дөрес әйткәндә, ләкин кешене куркыта. Нигә? Чөнки безнең дөрес әйткәндә һәр 3нче йорт шундый хрущевкага тиң, ягъни алар шундый йортлар инде бездә. Ягъни без, син урамга чыгасың. Бу рәсми статистика әйтәсең син. Һәр бер 3нче. Мәсәлән, без бу Сәйдәштән чыксак, без Совет. Без Совет районында чөнки. Мәсәлән, бар Киров районы. Тулысынча шундый. Бар. Ягъни да, төзелеш районында шундый. Белмим, хәтта үзәктә Эсперанто урамнарында, анда Павлюхина һәм башка да күп йортлар бар. Һәм менә ничектер кешене кайда, һәм кешене әле истә бит әле 98нче, 2000нче елларда Суконканы шулай җир белән тигезләп кайдар, анда беренче көндә кеше китте. Әлбәттә, бәлки барында кешеләр иде, әлбәттә алар күчерергә риза булдылар. Әмма хрущевкалар шундый йортлар, алар бик теге неказисты булсалар да, алар хәзергә торалар, әле эшлиләр. Күбрәсендә дә капитальный ремонт узды. Юк, алар ишелеп бармый инде. Дөресен әйткәндә. Һәм кеше ничектер анда яшәү, үзен кырды яшәү. Һәм теге недвижимость базарында аларга ихтияҗ зур. Чөнки ул шундый теге бәясе дә күп түгел, әйме кешедән дә яшәяла, бер кеше яшәяла. Шундый беренче йорт кабул ителә. Зур түгел. Коммуналкасы. Һәм мин инде фикер укыган идем, бар шундый, ягъни закон, ул реконструкция дигән әйбер. Ягъни бу йортны аннан кешеләрне чыгаралар, берничә айга үстерәләр, берничә кат өстә, әйме? Башка ныгытмалар инде алмаштыралар теге булган әйберләрен, һәм кешене кертәләр. Бу ягъни арзанрак 40%-ка. Әйме? Яңадан төзегән. То есть булды 5 катлы йорт, булыр 8 катлы йорт сиңа. Әйме? Бернәрсә шулай эшләп була. Була икән. Әйме, һәм бар шундый илләр, анда тәҗрибәне эшләр. Минемчә бу әлбәттә кызыгыра булыр иде, чөнки кеше гомумән без беләбез команда 60нчы елларда төзелгән хрущевкалар нәрсә ул? Казанга менә шул авылдан килгән кешеләр. Алар монда ничәмә ел яшиләр, инде алар төпләнделәр. Ул кеше бит ул бер җурында яшиске дә. Син хәтта районга күчерсәң дә яңа йортка ул риза түгел булмас. Һәм анда бит кеше риза булырга тиешләр. Минемчә бу бик шундый зур эш, әлбәттә, мин бу теманы шуңа күтәргә булдым. Сиңа кызык. Кыска хәбәрләр, кыска җаваплар. Үзгәреш җилле Нью-Йоркта булып кайтты. Well, it's a very interesting object. Them, I think Ilyas Gafarov and Ilki Shahraziev gave us the presents, t-shirts and everything like that. But минемчә, нәсәйде ул 80 ничә миллионга, ничә 40 миллион манда ачык бюджет әйткән инде. 40 миллионга без җибәрдек үзебезнең татар җырчыларын, татарларга җырлар өчен. Анда, без Кушма Штатларда татар күп яши. Гомумән чит илдә татарлар күп яши, әмма шул 40 миллионны башка әйбергә сарыф итеп булырга. Мин әлбәттә менә җырчылар өчен шат. Кайчан әле алар Америка барырлар иде дөресен. Карнеги холлда. Карнеги холлда җырлар. Ярар, бу шундый бер яңа ел бүләге булды санларга. Метроның икенче линиясын төзи башладылар. Ниһаять. Син беләсең кая уза ул? Ягъни син проспект Победа төшәсең,
Андары буталып бересің анары. Буталмайсың инде. Ну ярар, мен мөмкин буталып берейін. Проспекттан да бутал шығыраға. Анары отырасың башқа линияға һәм искә барасың. Бар, ягъни булыр шундый кешеләр, алар нигәдер автобуста түгел, таксида түгел, менә шулай круг итеп ясыйлар. Ну, белмим, ул нидер шул. Юк, Азинадан кварталга йөриләр инде. Ну, кварталда булачак метро, ансы шатланды. Мөмкин, менә 5нче трамвай хәзер менә Бөҗрасы ниһаять баракка килде дә, җиңел метро трамвайда барырсың дөрес әйткәндә. Пешакыма безгә кирәк тагын 2нче линия метро бер кирәк инде, кирәк. Алар көтеп утыра алмыйлар бит инде. Нәрсәне көтеп? Азырга кирәк аларга. Азырга кирәк. Ярый, Рәдиф, бу кыска. Кыска. Здание фабрики братьев Крестовников откроется после реставрации в 2023 году. А ул яңган иде бит, име? Яңган. Һәм анда булачак коворкинг һәм фудкорт. Кем өчен ул? Бәлки кем аңламый. Син ашамыймы коворкинг? Ул Крестовников заводының йорты, ул менә Вахитов мәйданында урнашкан. Әйме? Анда тирәктә, ну, шул Нәфистән ары бер нәрсә юк дөрес әйткәндә. Анда яшиләр аз кеше. Кеше яшаш. Анда, ну, шундый промзона башлана инде. Һәм менә кеше әйтә бит, менә без ашабыз яңа бина, анда булачак күргәзмә. Күргәзмә залы. Теге анар була коворкинг һәм менә иң кирәге кешегә инде ашарга, эшләргә, карарга. Ну, белмим инде. Ну, мәсәлән, анда Крестовников заводы гомумән ул безнең өчен зур шундый бик горурлык. Анда бит сабын эшли башлаганнар. Зур производство. Крестовниковлар гомумән алар Мәскәүдән килгән бик зур санлы кешеләр. Ну, бик аңлай, бу әйбернең феномены нигәдер зур дәрәҗә эшкәртелмәгән. Нинди коворкинг булсын инде. Димәк, моның тарихын коворкинг һәм фудкортка. Коворкинг башка урында төзелә була. Фудкортка кайтарып кына калдыралар. Шундый матур бинаны. Анда бит Open Space оештырган иде Васил. Башка оештырмады. Ну, әлбәттә инде. Бу нәрсә, ни, шикләнергә бер сәбәп. Васил тикшерде. Әстраханда Иван Грозныйга һәйкәлне куймаска булганнар. Ничектер менә әле шулай бара. Һәм минем монда башка сорау, әгәр дә аны куймасалар, нинди альтернатива буларак нәрсә куеп була? Бездә тәкъдим бар бит, Сөембикәгә куярга кирәк. Чөнки Сөембикәнең гомумән һәйкәле юк. Я булсын Сөембикә шундый бик прогрессивный апа. Иван Грозный теге это шигәле. Шәхес шундый, Сөембикә кызыклы. Минемчә. Алар ул шунда туганмы икән? Касыйм ханлыгында шул якларда. Юк, Касыйм, син нәрсә бутыйсың инде? Нәдә Касыйм ханлыгы? Моны кисербез. Ногай бит ул. Ногайлар нәселеннән шуңа шул яктан. Касыйм ул теге якта риза. Нимчә ул ягъни Астрахан хәзерге вакытта окана алыр иде. Әйме, һәм шуның яңа туристлар өчен кызык булыр иде Сөембикә. Сарай төзелде, йөриләр. Пожалуйста. Янда теге фильм төшерүче. Димәк, безнең җанисәп перепись бара. Монда берничә, үзеңә берничә милләт сайлап була. Һәм берничә туган тел. Һәм моңа карап мәктәптә телләр укыту кирәкме, юкмы, шуны барлаячаклар имеш. Ну, белмим, ни кадәр анда барлаячаклар, ни кадәр бу ниндидер нәтиҗә. Мин кичә үземне эрзә дип язып куям. Син берничә син туры телен өйрәндең. Сколько языков ты знаешь, столько раз ты человек. Димәк, һәр кеше берничә милләтне күрсәтә ала, имеш, шундый пограничный җирләрдә, алар чиктәш җирләрдә берничә милләт күрсәтә. Ягъни әйтә, минем бабам булган иде. Аны хәзер шундыйлар күп бит. Нигә? Безнең президент әйтте, безгә сайларга кирәк, берсен. Яртылаш булмый. Ләкин кешеләр бит инде, ну, төрлечә була анда. Ну, кара, мен менә кичә Фейсбукта утырган идем, башка кешеләр кебек инде. Анда минем бер дустым Никита исемле, ул пост чыгарды. Менә минем Давайтинның шигырьләре. Давайтинның фамилиясе Мустафин. Ничә бу Никита үзен татар дип билгелемисең? Юк бит инде. Ну, Никита үзе җавап бирсен. Ну, уйлап кара, ничәдер кеше рус милләтенә зур. Бераз мин рус кеше, әмма мин бераз татар. Монда шундый икеле-микеле җире бар аның. Менә шушы берничә милләтне күрсәтә. Икенче якка бәлки әйе. Кеше әйтер, бераз мин бераз марик. Шулай. Ләкин монда теге икенче яктан ул шундый уңай якта эшли ала. Икенче яктан минемчә бу кызык булыр иде пропагандага да кеше әйтә, ну, син бераз татар. 10% татар. Поскреби. Теге социальный канал. Поскреби. Һәм кара, безнең димәк 3 көнлек Оскар өләштеләр. Бу хәбәр юк иде, мин ниттем аның күзәтеп бардым, шуңа өстәргә булды. Һәм монда Южная Корея фильмы
иностранный, демәк, шетел фильмы. Паразитлар фильмы. Иң яхшы фильм буларак. Һәм гомумән иң яхшы фильм буларак алды. Бу гомумән тарихта булмаган хәл. Пон Джун Хо. Ул әйтте менә Оскарларны җыеп бөтен уңышны. Оскар номинациясе шундый бик сәяси бит, анда бик теге барысы политкорректный булырга тиеш һәм фән дигән. Һәм ул шундый теге уртача температура кебек больницада, стаханада. Һәм без беләбез инде, гомумән Оскар бүлемендә карамый инде. Анда шундый кеше әйтә, ничек инде моңа бирдегез дип, нигә бирдегез кешегә? Карамый? Ничектер кабул итми, җитди итеп. Мәсәлән, баранда Венецианский фестиваль, Берлинале, Кан. Оскар ул шундый менә попсовый шундый вся, һәм менә шул паразитларны бирү, ул менә шундый теге сискәндерү, шул стагнациядан чыгарга ниятлән. Үзләренең академиклар. Карагыз, менә без шулай эшли алабыз икән. Минемчә, монда, гомумән һәм әмма нәрсә әйбәт, гомумән хәзер номинацияны караганда, анда начар фильмнар юк. 1917, Однажды в Голливуде. Ягъни теге син карыйсың, карарга кирәк. Чынлап та яхшы фильмнар. Маленькие женщины кичә. Мин менә кино карарга яратмыйм, ләкин яртысын караганмын. Рекомендациялар буенча. Һәм димәк, ничек менә бу шундый кешелекле, кызык фильмнар чыгу, уңайлы. Шатландыра инде. Һәм безнең тагын бер рубрика, ул файдалы сылтамалар. Файдалы сылтамалар. Яндекс. Рәдиф сине теге кулланып, нәрсәле? Форсаттан файдаланып, синең мәкаләне киңәш итәсем килә. Инде дә чыкты. Иске татар бистәсе буенча эш маршрут, экскурсия, аны аласың һәм аның буенча йөрисең. Чөнки яз якынлаша, йөргән. Гомумән җылы кыш. Син аны яздын, кем өчен теге рюкзак асып аркасына йөри торган туристлар өченме яки казанлылар өченме? Минемчә, ул Казанга икенче тапкыр килгән кеше өчен. Мен беләм сезнең иске татар бистәсе. Юк, гомумән син бер нәрсә белмисең безнең бистә турында. Анда Тукай урамы буенча маршрут, күп анда билгесе, кеше өчен билгесез йортлар мәсәлән бар анда. Тукай урамы буенча. Аннары интеллигенция буенча, теге интеллигент урыннары, җыелган урыннар буенча шундый әйберләр. Минемчә, бистәне бик каты өйрәнергә кирәк. Кара, син сөйләгәннән аңладым, бу икенче тапкыр килгән кеше өчен түгел, ул безнең кебек кешеләр өчен. Безнең өчен дә, ягъни без ничә мәйберне бистә турында эшләдек, һәм мине куркыта, менә кеше тукты инде бер теге Каюм Насыйриның 10-нчы йортында. Менә аңладым, Белән тамам диде. Юк бит инде. Димәк, икенче файдалы сылтама ул univер.tatar, безнең ачык университетның сайты ачылды. Ул бер тапкыр ауды да безнең кешеләр саны күбрәк киткән сайын. Чынлап та мин үзем дә сториста куйган идем. Анда нәрсәле? 70 ничә кеше узган шушы ссылка буенча, димәк, кызыксына. Анда безнең хәзер 2 курс, берсе тарих буенча, берсе яңа мәдәният буенча. Кирегез, укыгыз, белем алыгыз. 3нче проект ул Кайтам. Проекты, аның адресы ничек? Кайтам.ру, аны Альбина Закируллина, Радмила Хакова һәм башкалар эшләр, аңлавымча. Һәм анда Казанга кире кайткан кешеләрнең белән интервьюлар, видеолар чыга. Шундый, Беренчесе чыкты Петр Сафиуллин. Петр Сафиуллин, ул мебель ясый, архитектор. Яратам проектын алып баручы кеше шундый. Анда бераз пафос инде, бераз күп, минемчә. Булсын. Кайтам Казанга, нигә икән дә фәлән. Анда син музыка. Минем музыка яңгыр. Казаннан. Мен ашандан да Радмила әйтте, бу җырны куйганда машина үзе кире Казанга кайтты. Яхшы. Һәм 4нчесе Радиф Муса синеке татарские флаги дигән группа. Я везде вижу татарские флаги. Мен ашады. Гомумән, мәсәлән, без күрәбез. Бу ВКонтактеда. ВКонтактеда бар шундый төркем. Мен шатландыра, хәзер менә Телеграмда да каналлар барга килә башлады. Теге, приколлар гына түгел инде, һәм теге җырлар җыентыгынан гадәти генә түгел, син ничек шатландыра. Монда шундый проект, сез күрәсез, бәлки дә берничә әйберне чыгарабыз, алар шундый рәсемнәр чыгаралар, һәм бөтен әйбердә син байракны күрәсең. Татарстан планы. Хәтта менә хәзерге теге мәдәният Россиядә мәдәният министрлыгының иң билгеле фотосы, теге шундый фәшәке фотография. Син карыйсың да башта танымыйсың, аннары карыйсың, анда чынлап та шул яшел кызыл төсләре бар, шундый байрак. Димәк, без бар җирдә бар. Шуның белән безнең бүгенге беренче подкаст тәмам. Сау булыгыз.